Розакина, хайырлы күн. Хайырлы күн сезге дә. Без сезне бүген адымнар күп телле гимназиядә күрергә бик шатбыз. Бүген монда Татарстан Республикасында Милли мәгарифне үстерү республика күләм форумы узачак. Һәм инде аның беренче өлеше башланып та китте. Әле берничә ай элек кенә Казанда татар теле укытучыларының җыелышы булды. Бик зур форум үтте. Анда безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов та катнашты. Һәм инде аның результатлары бик югары булган. Һәм инде укытучылар бик нык канәгать булган. Бу форум вакытында инде чит төбәкләрдән дә укытучылар килгән булган. Сез бүген кунак, сез нинди максат белән бу форумда катнашасыз? Розакина үзенең хезмәт юлын дәвам итә. Минем хезмәт юлым инде 40 елдан артык. Һәм мондый форумнарны оештыруны мәгариф министрлыгына бик зур рәхмәт. Чөнки яңалыклар, коллегалар белән очрашу, алга куелган бурычларда бу форумда без инде мәгънәле сүзләр ишетәрбез дип ышанабыз. Һәм киләчәктәге хезмәт юлында шушы форумда әйтелгән алга куелган бурычларны хөкүмәтебез куйган, үзебезнең мәгариф министрлыгы куйган бурычларны хәл итүдә мин әле үз өлешемне кертәмен дип өмет итәм, ышанам. Бүген укытучылар зур шәһәрләрдән, районнардан килгән. Сез каян килдегез? Мин Яршаллы шәһәреннән, инде Яршаллы шәһәрендә эшлим. Яршаллы шәһәрендә мәктәптә укыттым. Аннан Өзексез педагогик белем бирү институтында минем 20 елга якын хезмәт юлым дәвам итте. Инпо дип аталды безнең. Аннан соң инде хәзер Яршаллы социаль педагогик технологиялар институтында һәм бүген көндә шушы белем күтәрү институты буларак академия менеджментында эшлим. Укытучы булып. Сез лаеклы укытучы һәм мин беләм, сез яңа стандартларның авторы, дәреслекләр авторы. Менә үзегезнең иҗатыгыз турында сөйләп китсәгез икән безгә. Инде телләр турындагы закон барлыкка чыгу белән, гамәлгә киреү белән, кабул итү белән шушы елда юнәлештә мин мәҗбүр булдым эзләнергә, чөнки ул вакытта ук мин татар тел кафедрасының җитәкчесе идем. Һәм иң беренче без 92 елда мәктәп укытучылары белән бергә шушы рус телле балаларга татар телен өйрәтү буенча, татар сөйләмене өйрәтү буенча беренче үзебезнең кичкенә брошюрабызны чыгардык. Ул булып чыкты дәрес планнары. Һәм бөтен республика укытучылары аны яратып кабул иттеләр. Һәм шушыннан соң китте. Менә шушы минем шушы юнәлештәге эшчәнлегем китте. Нигездә һәм 99 елны мин рус телле балаларга татар теле дәреслекләрендә коммуникатив технологияның принципларын реализациялау дигән тема буенча диссертация укладым. Һәм менә шушы инде дәреслекләрне өстендә эшләүне мин электән башлаган идем. Менә инде диссертация укылу миңа бик нык файда бирде. Чөнки дәреслекнең аның нигезләрен, дәреслек төзү нигезләрен, дәреслекнең балаларның уку эшчәнлеге белән идарә итү нигезләре, балаларның белемнәрен контрольгә алу нигезләре, алар нигездә фәнни нигезгә мин аяк атладым. Үземнең иҗади эшчәнлек кенә түгел, әмма мин куанам шуның өчен ул фәнни нигездә. Һәм күрәсең, менә шушы фәнни нигездә бару, чөнки үз фикерен генә түгел, бик күп әдәбият укырга туры килде. Һәм бик күп юнәлештә галимнәр белән очрашырга туры килде. Лепецкада шушы өлкәдә эшләүчеләр, Мәскәү галимнәре белән һәм шушы юнәлештә дәреслекләр бүген көндә безнең республикада укыту процессын оештыруга зур өлешен кертә дип уйлыйм. Чөнки укытучыларның күпчелеге укытучылар дәреслекләрне яратып, беркем мәҗбүр итмичә, беркем кушмичә, үзләре теләп, акыртынлап күчә барып, ул бүген көндә лидер дәреслекләргә әверелде. Розакина, соңгы елларда татар теленә игътибар бик нык артты. Безнең җитәкчеләр тарафыннан да матди ярдәм күрсәтелә, фонд оештырылды, фондан да төрле проектларга акча бирелә. Мин үзем рус мәктәбен тәмамлаган кеше, һәм менә минем Чаллы турында бер сорау бирергә теләгем бар. Чаллы инде ул күбрәк рус телле мәктәпләр шәһәре дип санала. Татар телен анда кайда укыталар? Татар телен мин әлбәттә мин инде теге шәһәр белән бу шәһәрне чагыштырырга минем хокукым юктыр. Официаль хокукым.
Ләкин мин әйтмәс идем, рус шәһәре, бөтенләй рус шәһәре дип. Шаулыда татар мәктәпләре безнең байтак. Һәм анда шуның өстенә эшли татар мәктәпләреннән башка татар һәрбер мәктәптә татар төркемнәре һәм рус телле балалар татар теле өйрәнәләр. Бу барлык мәктәпләрдә дә Мәгариф министрлыгы тарафыннан куелган таләпләргә нигезләнеп эш оештырыла. Һәм татар мәктәпләрендә, мәсәлән, минем үзем кызым 54-нче мәктәптә, ул татар мәктәбе дип атала, ул татар телен яхшы үзләштерә. Татар мәктәпләре, татар теле укытылышы шәһәрдә начар куелмаган. Рус телле балалар ул гомумән аерым бер система. Рус телле балаларны татар теле укыту системасы. Әгәр дә без татар мәктәпләрендә татар телен, татар төркемнәрендә татар телен без өйрәтәбез икән, фән буларак, предмет буларак өйрәтәбез. Ә монда без иң беренче чиратта күз алырга тиешбез сөйләмгә өйрәтүне. Татар теле грамматикасын инкар итмибез. Лексика, грамматика, морфология гомумән инкар ителми, ләкин ул сөйләмгә килә торган бер этап. Менә шушы өйрәнелгән грамматиканы, лексиканы катлавы булмаган, ул алар кабул ителәләр, алыналар эчтәлеккә, нинди кайсы сөйләмгә кирәк һәм нинди тәртиптә, бу функциональ тәртип дип атала, функциональ тәртип. Менә шушы функциональ, ягъни телнең функциясе, язык телнең функциясе речь, сөйләм. Шушы сөйләмгә кайсы кирәк, шул алына һәм шул тәртиптә өйрәнелә. Һәм мин тагын нәрсә өчен куанам, иң беренче безне башлаган Абдулла Шәйгиевич, Флёр Садрин, Сафиуллиналар, алар башта ук телне академик тәртиптә өйрәнү кертмәделәр. Тел менә ул бик зур яхшы юнәл, алар филологлар, алар филология югарылганнан уйлыйлар. Әмма ләкин шул вакытта инде телне, грамматиканы функциональ тәртиптә аралашу өчен кайсы кирәк, тулысынча академик тәртиптә түгел, шунысы сайлап алынды, һәм ул ничә еллар инде хәзер шулай дәвам итә. Һәм менә эчтәлеккә килгәндә, шулай ул алынырга тиеш. Балаларның бар аралашу сфералары. Алар нәрсә буенча кызыксынып сөйләшәләр? Ничек бу сөйләшүдә нинди темалар алынырга тиеш сөйләшү процессында? Әлбәттә, мәктәп, уку язу аспаплары, алган билгеләр, балаларның алган билгеләр. Ягъни элементарный аралашу өчен безнең нинди сөйләм кирәк? Менә шушы сөйләмгә кирәк булган лексика һәм грамматика сайлап алынып, безнең төп максат коммуникацияның, менә шушы коммуникатив технологияның төп максаты нәкъ шушы темалар буенча балалар аралашуга чыгарга тиеш. Хөкүмәт бездән шуны таләп итә. Мин шуның өчен бик борчылам, чыгарга була, сөйләмгә чыгарга була, сөйләмгә чыккан мәктәпләр, укытучылар бар. Әле беренче атна элек кенә Мәгариф һәм гаилә һәм мәктәп журналлары татар теле укытучылары белән берлектә түгәрәк стәл үткәрделәр. Менә шундый сорау бар. Бүгенге көндә татар теле укытучылары нәрсә борчый? Бүгенге көндә татар теле укытучыларын борчылган мәсьәләләрнең берсе, алар инде мин әйтмим, әлеге дә баягы мин бу өлкәдә мәктәпнең непосредственно турдан-тур үзендә кирип эшләмәгәч, мин бүгенге көндә әйтәм, ләкин һәрбер сезоннарда документлар күп дип. Укучы белән эшләргә вакыт калмый дип әйтәләр. Укучы белән эшләргә вакыт аз кала, документация, язу, искиткеч күп дигән җөмләне укытучылар әйтәләр. Мәктәп, дәрес ул безнең иң кирәкле чара һәм укытучы иң бүгенге көндә дәреснең устасы булырга тиеш. Төп укыта торган урын, балага билем бирә торган урын дәрес һәм дәрестә куллана торган укыту чарасы ул дәреслек. Яхшы дәреслек, яхшы укытучы, тиешле методика булырга тиеш. Менә шул юнәлештә эшне без яхшы оештырабыз икән, бала башы сасык түгел, аңа материалны салып булмый. Беренче балада мотивация булырга тиеш. Ни өчен мин бүген нәрсә өйрәнәм? Менә кызганычка каршы укытучылар, ребята, сегодня у нас какая тема, как вы думаете, каян белсен ул бала бу теманы? Ребята, наша задача сегодня научиться говорить на татарском языке, научиться попросить себе учебной принадлежности. Вот, а как вы на русском языке это спрашиваете?
Так, а вот наша задача итак, а для этого что нужно? Менә безнең деятельностный подход якобы балага задача куя. Бала задачаны, дәреснең задачасын бурычы үзе чыгарга тиеш. Рус телле бала аны үзенчә башкача каян белсен ул теманы, һәм нинди задача икәнен каян белсен ул. А когда мы теманы әйтәм, наша задача сегодня научиться попросить себе учебной принадлежности. А как вы думаете, что нам нужно знать для этого? Слова и научиться себе попросить. Как вы на русском языке это спрашиваете? Дайте, пожалуйста. Дайте, берегись, Эля, отвечайте. И начинается безнең дәреснең структурасы. Грамматиканы кертәбез, миңа берегись, Эля, миңа. Мы не говорим, что это первое лицо, это беренче класс программасы. Первое лицо, местоимение, таком-то падеже и так далее. Мы об этом не говорим. Мы просто говорим, мне это миңа. Миңа берегись, Эля. Күрсәтәм. Бу нәрсә китап, учебной принадлежности. Бу нәрсә дәфтәр. Бу нәрсә. И по-русски. Дайте мне, дай мне, пожалуйста, книгу. Мне дай, пожалуйста, книгу. Да? Миңа китап. Бир әле. И вот отработка вот это сөйләм үрнәген, безнең башлана. Ул әгәр дә карасак менә безнең дәреслектә, алар гомумән 7-8 структура бирәләр. Структура. Мәктәп темасы буенча укый әсбаплары, үзеңә сорап ала белү, ничә икәнен әйтә белү, кайда икәнен әйтә белү, сиңа кирәкме дип әйтә белү, миңа кирәк дип әйтә белү. Китте кибет темасы. Савытса, киемнәр. Ничә икәнен әйтә белү, үзеңә сорап ала белү, кай миндә изелкелекне чакына сакланам логика буенча. Логика шулай була. Шул структуралар сиңа кирәкме дип әйтә белү, биргәч ала белү, рәхмәт әйтә белү. Дальше киттек без сезнең белән уенчыклар темасы. Шул структуралар. Күрәсезме? Грамматика керә бара функциональ төстә. Бала өйрәнә дә, укытучы шушыңа төшенергә тиеш. Укытучы дәреснең башында белем бирү максатын куя икән, белем бирү максатын күзәлләми. Ул Татарстан турында сөйләшүне дәвам итәбез ди. Һәм Татарстан турында сөйләшәбез. Ләкин нәрсә сөйләшәбез? Татарстан елгаларының бүген безнең задача Татарстан елгаларының исемнәрен әйтә белү. Достаточно. Сорый белү. Нинди елгалар бар икән дигән сорый һәм әйтә белү. Без бит дәрестә, без бит тышкы аралашуда, коммуникация вакытында гел җавап кына бирмибез. Без бүгенге дәресләрдә мавыгыбыз җавап бирү белән. Сорау бирә кем? Сорау бирә укытучы. Укытучы сорау бирә. А коммуникация процесс шундай, что берәү сорау бирә, берәү җавап бирә. Димәк, мин задачаны алам. И дәреснең структурасы мин корам шушыңа. Шушында нинди грамматика кирәк. И отработка уенна да китә шушында. Мультимедиада шушында керә. Әйтик, шушында презентацион материаллар да керә. То есть, русча әйтеп әйткәндә, одно и то же мы, но разными способами повторяем. Шул вакытта гына бит истә кала. Әгәр материал күп икән, бала аның аралашуда кулланылуын күрми икән, баланың ичке мотивациясе югала. Һәм бала успешно укымый икән, татар теленнән карата ичке мотивация югала. А мотивация ул это непосредственно ул эшчәнлекнең иң беренче адымы. Иң беренче адымы. Siz mesela benim bilen söyleşmezseniz eğer de iş olursa sizge bu materyal gerek olmasa. Bu baş motivasyon, как говорится. Şunun şekilde tatar tili balaga aralaşuda kullanılmayken, kullana almayken onun motivasyası derske yok. Biz bile bugün көтәрергә тиеш biz республикада тагыдан ныграк aralaşu балаларны нинди ысуллар белән өйрәтеп була. Ничек итеп дә укытучыларын шушы методикага яхшылап өйрәтеп була. Шушы методика. Моның өчен укытучы дәреснең структурасын, дәресне ничек корырга тиеш? Менә безнең Татарстан Республикасында, Казанда, Чаллыда, Түбән Камада, Алабугада күп телле мәктәпләр ачылды. Әле менә август азагында Яшел үзәнендә яңа кунакларын кабул итәчәк. Менә сез ничек уйлыйсыз? Мәктәп директорлары зарлана, яшь белгечләр мәктәпкә килми. Бәлки аның сәбәбе бардыр. Бәлки зарплата түбәндер, әйме. Менә сез ничек уйлыйсыз? Яшь белгечләрне әзерләр өчен безгә яңа институт кирәк микән? Шул булган институтларда да тиешле методикага нигезләсәк, специализация буенча тиешле методикага укытучыларны әзерләсәк һәм укытучыларга лекция укырлык, әзерләрлек
методистлар корпусын республика булдыра ала икән. Чөнки беләсезме, содержание иштәлек ул бар, ул гомер буена булды. Фигыль булды, сөйләм, так сказать, сыйфат булды, иштәлек ул булды. Ләкин бала башына нисек салырга? Төп иң авыр мәсьәлә укыту усулы. Укыту усулы. Менә шул укыту усулына, осталыкка, шуның эчендә бүгенге көндә сүз бара укыту процессына яңа технологиялар кертү турында. Бүген укыту процессын үзгәртә ала технологик процесс, технология. Ул технология нәрсә дигән сүз? Без технологияны кулланабыз икән, ул производство технология эшчегә бирелә. Шушы технология буенча эшче үзенең детален уйламыйча ясый. Әгәр дә без укыту технологиясын укытучыны яхшылап өйрәтәбез икән, ул шушы технологияларны югары уку йортларында мен инде ул тиешле яңа институтлар ачылу тегесе бусы булганнарында нигә файдаламаска, булганнарында ни өчен яхшы методикалар билмәскә һәм повышение белем күтәрү процессында, повышение квалификацияда бу мәсьәләгә бик игътибар итәргә кирәк. Бүгенге көндә хәтта мин кызганычка каршы ишетәм, без методика укытмыйбыз. Бүген ул методик һәрбер укытучы үзе теләгәнчә эшли. Мөмкин түгел. Аның хукукы юк үзе теләгәнчә эшләргә. Бар методическая наука. Шушы методик фән. Һәм ул да башка фәннәр шикелле фән. Һәм ул бик авыр фән башка караганда, башка фәннәргә караганда. Монда бит ул ике яклы. Монда син үзең генә бирмисең материалны. Монда син управляешь учебной деятельностью учащихся. Баланы уку эшчәнлеге белән идарә итәргә кирәк. Карарга кирәк. Бу өлешендә кайсы урында тукталды? Аның баш миенә барып җиттеме? Моның өчен ничә кабатларга кирәк? Нинди ысул белән эшләргә кирәк? Лексиканы ничек кертергә кирәк? Сөйләп, лексиканы кертү генә түгел, аны нинди сөйләмдә кулланабыз? Грамматиканы ничек кертәбез? Бу грамматиканы, аның грамматиканы кертү технологиясы бар, лексиканы кертү технологиясы бар. Аларны бергә кушып сөйләмгә кертү технологиясы бар. Кызганычка каршы менә бар ситуатив күнегүләр дигән төшенчә яши. Мин гомумән коммуникатив технологияның нигезе ситуативное общение, ситуатив күнегүләр. Ул контрольдә дә шул булырга тиеш. Бүген республикада контроль абсолютно дөрес түгел. Балаларның белемнәрен контрольгә алалар, грамматика тикшереп, лексика тикшереп, теге җөмләдә, теге нидә, бу җөмләдә бу сүз тиңә туры киләме, теге җөмләгә кушымча җөмләгә туры киләме, юкмы? Ягъни дәрестә бирәбез, бер әйбер укучыны тикшерәбез, не конечный результат изучения предмета. Конечный результат изучения предмета — это умение говорить по темам. Контроль демәк шундый булырга тиеш. Контроль шулай, только шулай булырга тиеш. Контроль. Аны без бит әйтмибез, бүген мин сезне шулай тикшерәм дип. И, кстати, вот есть аксиома: контроль без контроля. Проведение контроля без контроля. То есть уроки идеологической монологической речи. Әгәр дә бу тема буенча программада күрсәтелгән яңартылган федераль дәүләт стандартларында нәкъ без керттек укучыларның сөйләм үрнәкләрен. Менә шушы сөйләм үрнәгендә диалогик, монологик сөйләм дәресләрендә дәрес типологиясе буенча бала шушы сөйләмгә чыккан икән, иртәгә контроль эшләп бала җаны җафаларга ярамый. Гомумән баланы контроль белән куркытырга ярамый. Контроль итәк астына чыгарга тиеш түгел, әллә каян төшәргә тиеш түгел. Контроль уку елы башында контроль нәрсә булачак? Нинди сөйләм баладан таләп ителә? Ул укучыга алдан билгеле булырга тиеш. Шул вакытта гына балада мотивация да бар. Шул вакытта баладан курку. То есть более адаптивный способ контроля керә. Балага яраклашкан контроль керә. Һәм контроль процессы бала өчен, укытучы өчен куркыта торган чара була алмый. Ул шушыга карап эшен кили, ләкин контроль сөйләмне тикшерә. Сөйләмгә килә торган лексика, грамматика белән яисә бу җөмлә бирелә, бу җөмләгә ның кушымчасын куясызмы, га кушымчасын куясызмы, ка кушымча. Что за контроль? Монда бит кушымча кую белән баланы мин сөйләмне тикшерә алмыйм. Әгәр дә без бүген күчәбез икән баланың сөйләмен күчерә торган, тикшерә торган контрольгә, укытучылар үзләренең хезмәтен нәрсәгә киләчәкләр? Сөйләмне оештыруга. Әти-әниләрдә нинди мотивация булырга тиеш? Әти-әниләр белән укытучы эшләргә тиеш. Менә мәсәлән мотивация тудырам мин сезгә, күрсәтәм. Без Нижекамскида эшләдем, мин научный руководитель булып. Без Нижекамскида ата-аналар җыелышу кирәк. Ата-аналар җыелышында бер генә замечаниега ата-анага эшләнмәде. Бер генә замечание күрсәттек. Бала нинди җыр өйрәткән, бала нинди шигырь сөйләгән, бала нинди скетч була, бала нинди хикәяне сөйли белә. Ата-аналар карап торалар балаларына.
Aha, benim malayımның әле күлмәге дә ескергән икән. Aha, benim malayым ничек сәхнәдә сөйли, нәрсә сөйләгәнен белмәү. Но ул шундый итеп кул чаба. Ата-анага шул чаклы рәхмәт, чөнки аның башка фәннән икеле эш ала торган укучысы бүген сәхнәдә татарча сөйли. Үзегез турында да әйтеп китегез әле, пожалуйста. Нәрсә әйтим инде? Мин укытучылар гаиләсендә үстем. Август киңәшмәсендә әнием мине кайткан. Ул да укытучы. Әтием Татарстанның укытучысы, Татарстанның арт казанган укытучысы. Мирза Исмагилович вакытында эшләгән, танышта бик танылган мәктәп директоры иде әтием заманында. Мин аларны һәр вакытта кадерләп, хөрмәтләп искәрәм. Алар бик шундый күренекле заманында булсын дип шанып коммунизм төзегән кешеләр. Кайсы фәнне алар укыталар? Тарих. Тарихтан. Әнем соңында интернатта эшләде. Әтием инде мәктәп директоры эшләде һәм гомер буена тарих фәнен укытты. Һәм безнең туганнарыбыз арасында да укытучылар бик күп. Тарих фәне, математика фәне, сәнгать өлкәсендә. Роза Кирна, сезгә бүген атаклы галим, язучы һәм мәгърифәтче Каюм Насыйри премиясын тапшырачак. Ларайм, без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт Мин сезгә. сезнең белән хезмәттәшлеккә битләнеп калам. Без дә шулай. Шалтыратышырбыз, мин электронканы язып